Менә шул ташны төшереп киттеләр дияр. Насып тотындылар, Алла кайтарган дияр. Алла. Bizning babaynikында ödергеннәр, иптәшемдә әле бер 2 көн җыл була буны үлгәнне. Аныкында öдергеннәр, кичә улым белән кызым барып төзәтеп кайттылар инде. Авыр хәл. Бик авыр менә бүген әле әбиләре көтүбәлән чыккан чакта шунда әбиләр сөрәсләрдә бик авыр хәл. Чүкән апалар кайтып зылап кайтып киттеләр. Үзебездә йөрә җылый. 97 toş belgine kişiden bula tranş tugulları. Yaşlılar izleri yok. Başka kileri hal tugulu. Nerse gibi bitirge de bilmeyiz. Ehtiyne ki babayınıkı ağudar anlar doğru. İlk başçılavuz turğuzdağında Kozandan kilgen izlevişleri barak tabarlar deyip oyluyuz. Kamera koyasıydı, ola bilse okşadı жалко tuğun. Менә именно шул кешесен тотасıydı. Bizning авылда чыккан кенде бу bizning авылыбызда булай аныча радикаль карашлы кешеләр юк. Бүтән без татулыкта, тынычлыкта, тигезлектә яшибез. Кабергә читтән кайткан кешеләрне дә бүтән авылыбыз белән бердәм булып каберләрен казыйбыз. Ул гаделсезлек күрсәтеп, канагатьсезлек күрсәтмәгән кеше дә юк бездә.